Исәнмесез, эфирда оңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Узын гомерле якташларны тәбрикләп, Вера Подолян 95 яше белән котлаулар кабул итә. Хотелось бы, чтобы мы с вами вот так чаще общались на следующих, скажем... Бөгелмәдә зур бәйрәм. Шәһәр халкы республика шәһәр һәм нефтчеләр көнен билгеләп үтте. Конечно, гордость за это, то, что работаем на нефтяную промышленность. Нефтчеләр көч сынаша. Лениногорск шәһәрендә спартакиада узды. Если ты спортом занимаешься, везде участвуешь, на тебя смотрят как уже на человека ответственного и на которого можно положиться. Шәһәр хезмәтләре һәм иҗтимагый киңлекләр атна азагындагы бәйрәм вакыйгаларына һәм уку елы башлануга һәрьяклап әзер булырга тиеш. Моның турында башкарма комитет җитәкчесе Айдар Каюмов традицион гомум шәһәр планеркасы барышында билгеләп үтте. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Шәһәр халкын һәм кунакларны вакыйгаларга бай ял көннәре көтә. Җомга көнне шәһәрдә республика көнен билгеләп үтәчәкләр. Ял көннәрендә нефтчеләр көненә багышланган чаралар планлаштырылган. Башкарма комитет җитәкчесе хезмәткәрләргә куркынычсызлык мәсьәләләрен хәл итәргә кушты. Айдар Каюмов билгеләп үткәнчә, зур йөкләнеш медицина персоналы һәм полиция җилкәсенә төшә. Шулай ук киләсе атна башында безне тагын бер мөһим вакыйга белем көне көтә. Ул 2 сентябрьдә узачак. Җитәкче шәһәр транспорты эшенә аерым игътибар бирергә кушты. Шулай ук укучыларның мәктәп белән өй арасындагы юлда иминлекне тәэмин итү мөһим диде. Мәктәпләрне әзерләү минемчә бу мәсьәләләр барысы да хәл ителгән инде. Калганнарын бу атнада эшләп бетерәчәкбез дип өметләнәм. Әгәр ниндидер проблемалар бар икән, бүген үк хәл итүне башларга кирәк. Авыл җирлеге башлыкларына да мәктәпләр әзерлекләрен тикшерү буенча эшне контрольдә тоту кирәк. Бу коллектив бурыч. Шулай ук авыл җирлекләре башлыкларына Айдар Каюмов бу мәсьәләне юхиди хезмәткәрләр белән бергәләп хәл итәргә кушты. Моннан тыш башкарма комитет җитәкчесе мәктәпләрдә тиешле куркынычсызлык чараларын тәэмин итүне һәм барлык билгеләнгән таләпләрне үтәүне таләп итте. Ул ассызыклаганча белем көне 1 сыйныф укучыларыннан алып чыгарылыш сыйныфларына кадәр барлык укучылар өчен мөһим вакыйга. Шуңа күрә аны әзерләүгә аерым игътибар бирергә кирәк. Шулай ук башкарма комитетында узган шәһәр күләм киңәшмәдә территориаль иҗтимагый үзидарәләр эшчәнлеге темасына чыгыш ясалды. Айнур Исхаков алар территорияләрне карап тоту һәм төзекләндерү буенча хуҗалык эшчәнлеген гамәлгә ашыру буенча актив эш алып баралар һәм иминлекне тәэмин итүдә ярдәм итәләр дип билгеләп үтте. Мисал өчен, янгын куркынычсызлыгын. Янгыннарны кисәтү өчен территориаль иҗтимагый үзидарә социаль куркыныч хәлдә булган гражданнар белән рейдлар үткәрә. Рейд барышында халык белән шәхси йортларда һәм ачык территорияләрдә янгын чыгуны кисәтү буенча профилактик эш алып барыла. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре һәм янгынны сүндерү өчен кирәкле беренчел чаралар күрсәтелгән, белешмәләр таратыла. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт үзенең битараф булмаган, хезмәт сөючән һәм кеше ватанын яратучы кешеләре белән дан тота. Һәм һәр озак яшәр юбиляр хаклы рәвештә районыбызның горурлыгы һәм байлыгы булып тора. Аларның һәр кайсының артында мавыктыргыч һәм кызыклы вакыйгалар белән тулы тормыш. Киләсе сюжетта да сүз бүген 95 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче, һәр туган көнгә шатланып яшәүче Вера Подолян турында булачак. Разрешите, вот мы в такой дружной компании в первую очередь передать вам важный спецпакет с Кремля. Вера Подолян мондый әһәмиятле вакыйганы якын кешеләре, шулай ук администрация һәм Әлмәт ветераннар советы иҗтимагый оешмасы җирле үзидарәнең территориаль иҗтимагый советы вәкилләре арасында каршы алды. Алар юбилярга матур теләкләр теләп, котлау хатлары тапшырдылар, чәчәкләр һәм истәлекле бүләкләр бүләк иттеләр. Позвольте выразить глубокое уважение вам. Игелекле гамәлләргә, якты фикерләргә бай булган тормышыгыз барлык буыннар өчен лаеклы урнак. Сезгә тиран белдерергә рөхсәт итегез. Без Әлмәттә туган як тарихының җанлы гәүдәләнеше булган шундый озак гомерле кешенең яшәве белән бик горурланабыз. Который стал живым воплощением истории родного края. Вам Бог дал вот пожить долго, радовать близких, радовать самой. Вот хотелось бы, чтобы мы
с вами вот так чаще общались. На следующих, скажем, Узган 95 ел ішінде юбилер түрлі сынаулар өте. Ол Костромада туа, һәм инде 13 яшында ятим кала. Туган шәһәрендә, Молдавиядә һәм Чечняда эшләргә өлгерә. 1953 елда Әлмәткә күчеп килә. Нинди генә авырлыклар кичерүгә карамастан, ул позитив һәм яхшы кәеф белән тула. Юбилер әйтүенчә, аның озын гомерле булуының сире кешеләргә карата игелеклелек, хезмәткә һәм китап укуга мәхәббәт. Вера Павловна өендәге китапханәсе белән горурлана. Анда 2000-гә якын китап бар. Вот вы видите книги, видите, полная комната, это я все прочитала. Менә сез бирдә китаплар күрәсез, тулы бүлмә. Мин буларның барысын да укыдым. Мин китаплар укырга бик яратам. Шулай ук җырлап та вакыт үткәрәм. Менә шундый рухта яшим. И вот таким духом я живу. Авырлыкларга карамастан Вера Павловна һәр вакыт тыныч һәм игелекле кеше була. Гаиләдә мәхәббәт һәм үзара аңлашу атмосферасы тудырырга тырыша. Очень трудолюбивые родители, нас к этому приучили. Безнең әтиәннәр бик тырыш булдылар. Безне дә эшкә өйрәттеләр. Гаилә урта хәлдә эшчеләр булсалар да, безгә бер нәрсәдән дә баш тартмадылар. Без китаплар, журналлар белән тәрбияләнгән. Яшь җылы якларга ялга бара идек. Әтиәннәр безнең дөнья карашны төрле яклап үстерү өчен барысын да эшләргә тырышты. Мы всегда ездили в отпуск на юг. То есть родители нам ни в чем не отказывали в смысле кругозора. Юбилер язмышында барысыннан да канәгать. Һәм үзенең иң кыйммәтле байлыгы итеп 2 баласын, оныгын һәм 2 оныкчыгын саный. Алсыныр Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә бер юлы 3 вакыйга республика шәһәр һәм нефтчеләр көненә багышланган бәйрәм узды. Бердәмлек һәм буыннар дәвамчылыгы символы буларак тантананың төп геройлары гаиләләр булды. Бәйрәм программасын безнең төшү төркемендә күреп кайтты. Сүз Алсыныр Илга. Беренче секундтан ук бөгелмәлеләрне һәм килгән кунакларны үзәк мәйданда бәйрәм рухы биләп алды. Иҗади процессны күзәтеп торган кызыксынучан өлкәннәр дә рәсем ясау техникасы белән танышкан, атларга атланып йөргән һәм төрле мастер-классларда иҗади сәләтләрен үстергән кечкенә бәйрәм кунаклары да күңелгә ятышлы шөгыль таба алды. Сәхнәдән уң якта оригиналь күргәзмә әзерләнгән иде. Гаилә ансамбльләре, рәссамнар, халык һөнәрчелеге осталары, 6 иҗади гаилә кунакларны үзләренең сәнгате белән сөендерде. Алар арасында Ибраһимовлар да бар. Тормышларын уртак мавыгу белән бәйләгән 3 буын 5 татар халык музыка коралында уйнады. Безнең гаиләбез бик менә сәнгатькә гашык гаилә. Әнием матур җырлыйдыр, әтием бик матур итеп биидер. Абыйларым, менә минем үземнең бер туган абыем бик матур биидер. Әтием кебек, әти безнең авылда бердән-бер матур итеп татарча җегетләр биюен башкаручы кеше иде. Музыкаль талант белән уртаклашу мөмкинлеге башка мәйданчыктарда булды. 14 гаилә Бөгелмә тавышы гаилә караокесы бәйгесенең беренче этабында үз көчләрен сынап карады. Халык тавыш бирү карары буенча 3 гаилә финалга чыкты. Соңыннан аларның вокаль сәләтләрен профессиональ жюри бәяләде. Васильевларның гаиләсе 50 ел дәвамында мәхәббәт, кайгыртучанлык һәм үзара аңлашуның ачык мисалы булып тора. Аларны истәлекле вакыйга белән Бөгелмә районы башлыгы Ленар Закиров һәм мәртәбәле кунаклар котлады. Виталий һәм Татьяна Васильевлар 2 бала тәрбияләгәннәр. Бүген 5 онык үстерергә булышалар. Ее сестра замужем за моим другом. Я пришел к нему в гости, вот познакомились. Увидел, понравилось, и все, и любовь, морковь, и через 8 месяцев поженились. Да. Тантана вакытында фидакар хезмәтләре белән аерылып торган бөгелмәлеләрне бүләкләделәр. Сәхнәгә бер-бер артлы үзләрен туган як иминлеге өчен хезмәт итүгә багышлаган төрле һөнәр ияләре күтәрелде. Алар арасында Татнефть предприятиеләре хезмәткәрләре дә шактый иде. Сегодня у нас более 20 бизнесов. Бүген бездә 20-дән артык бизнес юнәлеш бар. Без нефть чыгаруына, нефть-газ эшкәртүенә һәм күп кенә башка проектларны җитештерәбез. Татнефтьнең грант системасы шәһәрләрне һәм иң кечкенә бистәләрне үстерә, мәгарифкә, мәдәнияткә, спортка, медицинага ярдәм итә. Булар барысы да беренче юл салучылар нигез салган яхшы традицияләрнең дәвамы булып тора. Первопроходцами нефтяной отрасли.
Бүлекләнүчеләр арасында дефектоскопчы Узелия Лучникова да бар. Ул 42 ел сыйфат һәм куркынычсызлык сагында эшли. Все интересное, что-то новое познаю, новые там аппараты у нас приходят. Ну, познание нового, и что мы выдаем качественную продукцию. Ветераннарны аеруча җылы сәламләделәр. Николай Герантьев гомер буе заводта токар булып эшләгән. Сыйфат һәм ышаныч гарантиясе булган шәхси тамгасы да булган. Ул бәйрәмдә Татарстан нефтен эшкәртә башлауга 80 ел тулу уңаеннан медаль алды. Я не думал, что меня награждать будут. А тут, конечно, обрадовался. Конечно, гордость за это, то, что работаем на нефтяную промышленность. Бәйрәм азагында нефтчеләр шәһәр халкына музыкаль тамаша бүләк иттеләр. Сәхнәдә Мингазов, Некая, Май һәм Майя Мишель танылган төркемнәре чыгыш ясады. Все нравится очень хорошо, погода хорошая, музыка прекрасная, артисты приедут хорошие, общее впечатление, то есть дети рады, нам тоже очень нравится. Мне больше понравилась музыка, а мне понравилось больше всего все, что здесь есть. Мина шиманда, мотор, якши. Алсын Реева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 3-нче ел рәттән Татнефть компаниясының Татнефтеснаб идарәсе хезмәткәрләре, профсоюз әгъзалары спартакиадада катнаша. Узган ял көннәрендә предприятие бүлекчәләренең коллективлары Лениногорск спорт комплексы территориясендә 5 спорт төре буенча ярышты. Спорт ярышларының барышын безнең төшерү төркеме күзәтте. Сегодня прекраснейшая погода для проведения спортивных соревнований. Мы надеемся, что они пройдут весело. Ачылу тантанасы катнашучыларның Татнефтеснаб идарәсе башлыгы Ирек Газизуллин һәм Татнефть профсоюзы рәисе урынбасары Андрей Зимин сәламләве белән башланды. Алар хезмәттәшләренә спортта уңышлар һәм компромисссыз көрәш теләделәр. Мы можем прекрасно провести. Ял көннәрендә без коллектив белән ял итә алабыз. Барысында спортка сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итәргә иде безнең максат. Безнең теләк команда рухын ныгытырга һәм чираттагы эш атнасы алдыннан кайфны күтәрергә. Ну и поднять настроение перед очередной рабочей неделей. Спартакиада – это часть. Спартакиада ул профсоюз комитетының бер өлеше. Ул хезмәткәрләрнең коллектив килешүенең яхшы сыйфатлы эшләвенә һәм үз өлешләрен башкаруына юнәлдерелгән. Ә профсоюз комитеты моңа бик күп игътибар бирә. Төрле категориялар җитәкчеләре белән элемтәдә тора һәм үзара хезмәттәшлек итә. Менә бүген Татнефтеснаб үткәрүче Спартакиадага да бик теләп йөриләр. Биредә җитәкчелектә катнаша. Безгә бу бик мөһим. Спартакиаду, которую с удовольствием посещает и участвует в ней руководство предприятия. Нам это очень важно. Стритбол, өстәл теннисы, воркаут, пляж волейболы һәм җиңел атлетика эстафетасы буенча ярышлар параллель рәвештә узды. Спорт мәйданында беренче булып идарә аппараты һәм Әлмәт базасы командалары очрашты. Беренче уен идарә аппараты хезмәткәрләре файдасына тәмамланды. Работа наша заключается в очень много коммуникаций, общения. Безнең эш күпсанлы коммуникацияләрдән гыйбарәт, ягъни тәэмин итү ул телефоннар һәм компьютерлар гына түгел, шәхси аралашуда. Үзара бәйләнеш бик мөһим. Әгәр син бүтән җирдә катнашасың, спорт белән шөгыльләнәсең икән, сиңа мөнәсәбәт тә икенче төрле була. Тебе отношение такое же. Если ты спортом занимаешься, везде участвуешь, на тебя смотрят как уже на человека ответственного и на которого можно положиться. Пляж волейболы буенча ярышларда катнашучыларның һәм җанатарларның кәефе һава торышына бәйле иде. Җылы кояшлы көн тагын да күбрәк уңай хис кичерешләр өстәде. Турнирның беренче минутларыннан ук командаларның катгый ниятләре аңлашылды. Уенның кызу темпы, ачык бирелешләр, яшен тизлеге. Спортчылар һәр очко өчен көрәште. Владимир Шабалов спорт ярышларында ел саен үз оешмасы өчен уйный. Волейбол белән ул мәктәп яшеннән ук шөгыльләнә. Әһәмиятле нәтиҗәләргә ирешү өчен спорт белән даими рәвештә шөгыльләнергә кирәк, ди спортчы. Молодцы. Спасибо. Рәхмәт җитәкчеләргә шушындый спартакиада үткәргәннәре өчен. Бу традициянең дәвамы булса иде. Яшьләр спортка тартылу өчен без барысында эшлибез. А мы будем стараться показывать им пример. В соревнованиях по стритболу 3-е место Алеметьевская база. Йомгаклау өлешендә нәтиҗәләр ясалды. 3нче урынны Әлмәт базасы командасы алды. 2нче урынны Бөгелмә базасы хезмәткәрләре яулады. Ә спартакиада җиңүчесе булып Татнефтеснаб идарәсе аппараты коллективы танылды. Алсу Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
ел элек 1974 елның 27 августында Гаванада бокс бойынша бірінші дүния чемпионаты төгәлләнә. Бірінші тапқыр халыкара бокс күнін Россияда 2017 елда хәзерге IBA президенты Умар Кремлев инициативасы белән билгеләп үтә башлыйлар. 2018 елдан бокс көне халыкара бокс ассоциациясы тарафыннан рәсми рәвештә таныла. Түбән Новгород өлкәсенең Бор шәһәрендә бокс буенча бөтен Россия ярышлары тәмамланды. Онда 2008-2009 елгы спортчылар спорт мастеры кандидаты, 2006-2007 елгы боксчылар спорт мастеры исемен алырга омтылды. Барлыгы турнирда Россиянең иң яхшы 120 көрәшчесе катнашты. Әлмәттән Диван бокс клубы һәм юность спорт мәктәбенең 4 тәрбияләнүчесе чыгыш ясады. Үз үлчәү категорияләрендә Артем Бормотов һәм Егор Гудошников мактаулы 3нче урынны яулады. Илназ Юсупов җиңүче булды. Телекомпания безнең өлкәннәр көненә багышланган «Непреклонный возраст» дип исемләнгән яңа телевизион проекты старт алды. Районыбызның иҗат коллективларын токмаклар бәйгесендә катнашырга чакырабыз. Катнашучыларның яше 60 һәм 60тан өсте. Җырны бары тик минус фонограммасына гына җырларга рөхсәт ителә. Шулай ук аның хронометражы 4 минуттан артмаска тиеш. Барлык чыгышларда Луч телеканалының эфирында күрсәтеләчәк. Проектка керү өчен гаризаларны 2 сентябрьгә кадәр экраннардагы почтага яки 8-919-622-0182 номеры буенча телеграм шелтәренә җибәрү мөһим. Катнашу шартлары турында тулырак мәгълүматны 32-87-78 телефоны буенча яки безнең шелтәрләрдән белергә мөмкин. Әлегә шулар, Миллинә Хәсән шуны һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.